Şuşa günlerde Urda hem Kınyak Ural'da Tataristan jurnalistleri hem yazıcıları, yerli Tatar içtimai uyuşmaları vakilleri bilen çıraştı. Delegasya sastafında Şolayırtat Media Məlumat Agentliği hem Tataristan Respublikasının media proyektleri, video blogerları da var idi. Şıraşılda köterilen tip mesele 2021 yılғы bütün Rossiya jan isep alu hem anın neticeleri. Sverdlovsk ülkesinde meselen 10 yıl ilk uzgan jan isep neticeleri bilen çağıştırganda Tatarlar sanı 50 bin kişiye kimigen. Şıraшу hakkında tularak aldığı video yazmada. Да, здесь наши вот и дети, и мы все вместе собираемся, готовим. Екатеринburg şehrinin Tatar medeni üzerinde Tataristan Respublikasının eydep barışılması kulem məlumat çaraları jurnalistlerin keng kulaç bilen karşı aldılar. İndi 2019 yıldan yani açılışından ok birge yaşlarını da jelib iterge tırışalar. Bu hem başka məlumatlarını uzak boyunca ekskursiyasında Rinat Kaştanov жеткirdi. Весь здесь ремонт делалось руками молодежи, студентов. Tataristan Respublikası jurnalistlerinin Ural Tatarları bilen şıraşuan Tatmedia Cemiyeti uyuşturdu. Yekaterinburg'a kadar matbuat çaraları hizmetkarları Sankt-Peterburg'da hem Moskov'da to'xtaldi. Ondan onlarni Shilebi hem Magnitogorskiy qalaları kütə. Bu yoqqa tugul, çünki әлеге төбәкләрдә 2021 yılda uzgan bütün Rossiya jan isәп нәтиҗәсендә Tatarlar күпкә кимегән. Татар гомумән кимергә мөмкин түгел, чөнки biz күреп торабыз кая гына барсак та һәрбер төбәктә безнең милләтебез, безнең халкыбыз чыннан да бик актив һәм ни сәбәпле менә шулай килеп чыкты. Үз хаталарыбызны да танырга кирәк, үз үстебездән дә эш алып барырга, бу хакта уйланырга һәм иң мөһиме җирле татарлар белән һәр даим уңнату эшләре алып барырга кирәк. Tataristan delegatsiyası vakili yazıcı hem şagir Levip Lerunda jan isəbinin uyuşturulu өлеше, халык сан алу hem statistika өлешләрендә күп сораулар туды. Jan isəbкә бик нык карамаган, салкын караш белән каралган дип уйлыйм һәм әлбәттә күпмедер дәрәҗәдә монны инде кулуарда гына, кайбер кабинетларда гына хәл иткәннәр дә булганнар. Аның махсус теге полицияләрдән дип әйтик кешеләрнең исемлеге алынган, күпме кеше бар икәнен беләләр. Шуңа күрә якынча, әйдә бу төбәктән шуны киметәбез, бу төбәктән шуны киметәбез, Мәскәүдән шушы хәтле татарны кыскартабыз, әйдә башка буны шулай кыскартабыз, бурысны шуны хәтле кыскартабыз. Шулай әкренләп шамалакына куйганнардыр да дип уйлыйм. Шуңа күрә әйтелгәндер дә бәлки ул хәтле тырышып йөрмәсәгез дә ярый, кешеләргә кирип борчып йөрмәсәгез дә ярый. Мәсәлән, инде балай әйтелгән, теге русча әйткәндә видимость кына ясап йөрегез, менә шундыйлар хәл булгандыр дип уйлыйм. Төбәкләрдә татар халкының кимүен җәмәгатьчелекләре һәм активистлар зур борчу, хаталарны һәм кыенлыкларны тану белән кабул итте. Скажу так, что касается переписи, мне кажется, тут можно кого угодно обвинять, можно там говорить много, но в первую очередь это наша недоработка. Видимо, мы плохо поработали, плохо подготовились. Bizning әле ул оешманы әйтеп киттегез. Бердәмлек булмау. Ул безнең генә түгел, Тилдәдә без менә рекордсменнар, безнең монда 5-6 мөфтия, анда да безнең бердәмлек юк. Урал татарларының милли үзаңын һәм туган телләрен югалтуның бер сәбәбе итеп ассимиляцияны атарга мөмкин. Күп милләтле төбәк булганга бирдә катнаш никахлар байтак. Бу гаиләләрдә үз тамырларының һәм милләтеңне тану кыйнлаша. Безнең өлкәдә татар мәктәпләре юк. Күпләр әйтәләр, анда 19-20 мәктәптә татар телен укытабыз дип. Татар теле предмет буларак кына 1-2 сәгать кереп ул татар мәктәбе дип аталмый. Татар мәктәбе ул бар предметлар татарча укытканда гына ул татар мәктәбе була. Безнең өлкәдә юк. Менә 10 ел эчендә күпме шундый балалар үсеп җиткәннәр, аларның телләре урыс теленә әйләнгән. Һәм менә килеп чыга инде. Алар русча яхшы сөйләшәләр, татарча белмиләр. Авылдагылар да шулай. Бәләкәй татарлар яшәгән шәһәрләрдә дә шундый хәл. Алдагы 10 ел эчендә Урал татарлары өчен туган телләрен һәм үзаңын саклау төп максатларның берсе булып торачак. Моңа актив милли тормыш алып баруда ярдәм итә. Татарстан Республикасы журналистларының Екатеринбург каласына сәяхәте каһарман шагыйрь Муса Җәлил туган көненә туры килде. Шуңа күрә делегация шагыйрь бөсте янындагы митингта катнашты. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург.